الحمد لله رب العالمين والصلاة والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Bugün biz 13-ші зур гынахларны алып китербез. Зур гынахлардан булайны. Бу гынах кызганычка каршы бик киң таралган һәм элек-электән килә инде бу. Бу гынахларның анасы дип тә йөртәләр. Бу хәмер эчү, ягъни спиртлы эчемлекләр куллану. Халыкта таралган инде бу хәмер дисәң инде күп вакытта аракы дип әйтәләр инде, әмма ләкин акылны җуйдыра торган, кешене исертә торган нәрсәләр бөтенесе хәмер дип атала. Моңа аракы гына түгел, моңа шампанский да керә, моңа вино да керә, моңа коньяк да керә, моңа градуслы булган пиво да керә, моңа виски да керә. Бөтен спиртлы эчемлекләр кайсысы инде акылны җуйдыра һәм кешене исертә икән, бөтенесе инде шушы хәмер хөкеменә керә инде. Менә бу хәмер, спиртлы эчемлекләр эчү бу бик зур гынахлардан санала. Чөнки моңа Аллаһ та Куръанда да ачыктан-ачык әйтә, бу зур гынахлардан дип. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисләре дә бар, ләгънәт була ди Аллаһ Тәгаләнең ди, кем шушы эчемлекләрне эчә ди. Һәм аны эчүче генә түгел, хәтта аны ясаучы да, сатучы да, йөртүче дә, аның белән кәсеп итүче дә инде. Моңа бөтенесенә дә без дәлилләр алып китербез. Һәм күп кайбер сахабалар, хәтта әйтә торганнар булганнар инде, ширк белән Аллаһка тиңдәшлек белән бер тиң тора торган гынахларның берсе дип инде. Шушы хәмерне эчүчеләр. Ни өчен дигәндә, чөнки әгәр дә кеше хәмер эчте икән, ул акылын җуя, акылсыз кала һәм бөтен төрле гынахны да эшли ала. Ул ширк та кылырга мөмкин, ул кеше үтерергә дә мөмкин, кеше таларга да мөмкин, кешеләргә дә мөмкин, анда сугышырга да мөмкин, һәм башка бөтен төрле гынахларны да кылырга мөмкин. Ни өчен дигәндә, чөнки акылы чыгып китә, ул хайван дәрәҗәсендә кала. Чөнки хайваннардан аермалы буларак Аллаһ Тәгалә кешегә нәрсә бирде? Акыл бирде. Хайваннарга акыл бирелмәгән, шуңа күрә хайван нәрсә эшләгәненә ул җавап бирә алмый. Шуңа күрә ул хайван. Һәм кеше дә менә шушындый хайвани дәрәҗәгә төшә. Аллаһ Тәгалә аны кеше итеп, акыллы зат итеп яратты, әмма ләкин шушы акылы югалу белән шушы хайван дәрәҗәгә төшә. Һәм менә без тирә-ягыбызга карасак, мәсәлән, кая гына нинди генә криминал булмасын, явызлык эшләмәсен, күп вакытта менә 70-80% шушы эчкечелек аркасында. Берәр кая юл фаҗиасы булды икән, анда әйтәләр, был в нетрезвом состоянии. Ягъни инде исерек булган. Анда берәр кая кешене үтергәннәр икән, күп вакытта килә, эчкәннәр дә, анда талашканнар, сугышканнар, шуның белән берсенә пычак калаганнар. Иштергән икән, бер кешене талаганнар. Күп вакытта шул исерекләргә эшергә аракы алырга инде акча кирәк булган, шуның өчен инде талаганнар. Менә күп гынахларның да инде сәбәбе, иң зур сәбәбе менә шушы эчкечелек инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дә Бакара сүрәсенең 219-нчы аятында әйтә: "Яс'алунaka 'анил хамри вал майсири кул фихима исмун кабир" ди. Синнән ди хәмер һәм отыш уеннары турында сорыйлар ди. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу шушы хәмернең хөкеме турында һәм инде теге отышлы уеннар була бит, азартный игры диләр инде. Ул казинолар булсынмы, лотереялар булсынмы инде, теге менә хәзер киң таралды инде теге спорт уеннарына төрле ставкалар куялар, шулаймы? Шушы команда, ике команда уйный икән инде, син берсенә инде җиңә дип инде акча куясың икән, шул команда җиңсә инде күпмедер акча атасың инде. Менә бөтенсе шушы отышлы азартный игры. Шуның турында кешеләр синнән сорыйлар ди. Аллаһ Тәгалә әйтергә куша, әйт ди аларга ди. Ул нәрсәләр зур гынах ди. Менә монда ассызыклап әйтә, зур гынах ди. Менә бу хәмер эчүдә, отышлы уеннар уйнауда Аллаһ Тәгалә турыдан-туры аятта әйтә, зур гынах ди. Һәм бар ди кешеләр ди, кайберләре әйтерләр ди, аның бит файдасы да бар дип. Аллаһ Тәгалә искәртә ди, ди, кешеләргә ди, аз гына файдасы да бар ди. Чөнки бит хәмер өчен дә кайбер табиблар әйтә бит, организмга файдасы бар аның дип, күпмедер
микъдарда куллана беләсең икән, бу киресенчә сәламәтлеккә файдалы диләр. Һәм шулай ук отышлы уеннарны да бит акча эшләп була. Тегенә син везучий булсаң, акча эшли аласың, күпмедер кәсеп итә аласың дип. Аллаһ Тәала шунысын да әйтә, аз гына ди, файдасы да бар ди. Әмма ләкин ди нәрсә ди, файдасына караганда ди, гынахы һәм зарары ди зуррак ди. Аллаһ Тәала нәрсә ди? Ди, файдасы да бар ди. Ансында юк түгел ди. Әмма ләкин файдасына караганда ди, гынахы һәм зарары күбрәк ди, зуррак ди. Чөнки әйттек, менә бу эчкечелек белән мавыккан кешеләр күп вакытта нинди генә гынах эшләми дип мисаллар китердек. Шулаймы? Һәм шулай отышлы уеннар эшләгән, отышлы уеннар кем мавып китә, ул шулай шушы хәмергә әйләнгән шикелле, ул наркотикка әйләнгән шикелле. Бер суырып алса, гел бөтен малын сатып бетерә, гел шунда ставкалар куя, гел шушы азартлы уеннар, отышлы уеннар уйлый, һәм инде гаиләсендә куркыныч астына куя инде, һәм үзендә куркыныч астына куя инде. Моны инде тормыштан да ишетеп беләбез, кем шушы уеннар белән мавыга, гаиләсе белән аерыла, гаиләсе таркала, аның әҗәтләргә керә, эшсез кала. Ул куя, оталмый, бер куя ота да, шуннан соң азартка кереп, бөтен акчасын югалта инде. Шуның белән инде менә бу зарары да күбрәк ди. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай Мәйдә сүрәсендә 90 һәм 91 аятларда әйтә: "Я әйюһәлләзина аману иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азламу ризқун мин амалиш шайтан фажтанибуһу" ди. Мөминнәр ди, исертә торган эчемлекләр һәммәсе дә ди, һәм шулай ук монда һәммәсе дә дигән сүз, исертә торган эчемлекләр һәммәсе дә моңа нәрсәләр керә дидек? Шушы акылны җуя торган бите спиртлы эчемлекләр керә. Аракы гына түгел, менә шампанский да керә, винолар да керә, һәммәсе дә ди. Һәм отыш уеннар һәр төрлесе дә ди, сыннарга гыйбадәт итү, Аллаһтан башка ди бүтән иләһләргә табыну ди. Шулай ук ырымлану ди, багучылык эшләре ди харамдыр ди. Һәм харамына түгел нәрсә ди, шайтан эшләреннән булган пычрак эшләрдер ди. Ягъни менә бу шайтан гамәлләре ди. Менә бу санап киттек бит. Хәмер эчү, отышлы уеннар, бүтән сыннарга табыну, шушы багучылык эшләре ди, бөтенесе шайтан эшләреннән ди. Мөмин мусульман эшләре түгел, ә нәрсә? Явыз иблис эшеннән ди. Һәм пычрак гамәлләрдән ди. Һәм халак булудан ди, котылмагыз өчен ди, бу нәҗис эшләрдән ди ерак булыгыз ди. Һәм шушы халак буласыгыз килми икән ди, шушы эшләрдән инде ди, нәрсә ди, нәҗис пычрак эшләрдән ерак булыгыз ди. Һәм дә Аллаһ Тәала эшләмәгез дими, ерак булыгыз ди, якында килмәгез ди. Саклансагыз ди, шаятсыз ди, котылырсыз ди, өстенлек табарсыз ди. Әгәр дә сез инде сакланасыз икән шушы нәҗис гамәлләрдән инде, Аллаһ Тәала әйтә, уңышка ирешерсез ди. Һәм 91 аятында дәвам итеп әйтә инде, хәмер эчүегез ди, һәм отышлы уеннар уйнавыгыз ди, әлбәттә ди, шайтан арагызда дошманлыкны һәм бер-берегезгә һөҗүм иттерә торган ачуны булдырырга тели ди. Һәм Коръән вәгазеннән, намаз укудан сезне тыярга тели. Шулай булгач, ул шайтан эше булган нәҗисләрдән сез ничек инде тыелмыйсыз ди. Менә монда Аллаһ Тәала әйтә, менә шушы хәмер эчеп ди, шушы отышлы уеннар уйнап ди, Аллаһ Тәала ди бер-берегезгә дошманлык тудырга, астагфирулла, шайтан ди бер-берегезгә дошманлык тудырга тели ди. Һәм чынлап та карасак, кеше хәмерне эчкәч, нәрсә дидек? Кеше белән дошманлаша, шулаймы? Ул кешене дә үтерә, анда талый да ул, кыйный да ул. Һәм шулай отышлы уеннарга кереп тә, шушы нәрсәләр белән мавыга икән, ул шулай ук кешеләр белән дошманлаша башлый. Әҗәткә ала, кайтармый, шушы кешенең ачуы килә. Анда кемнедер талап та китергә мөмкин, анда төрле шушы уеннарда уйнар өчен. Һәм менә шушы ике куркыныч гынах ди, кешеләр арасында дошманлык тудыра ди. Һәм инде шулай булгач ди, шушы шайтан эшеннән ди, сез ничек итеп тыелмыйсыз инде? Нишләп сез тыелмыйсыз ди? Һәм шуңа күрә инде менә бу аятлар инде искәртеп әйтә, менә бу хәмердән инде ерак булырга кирәк, якында барырга кирәкми. Һәм инде Нәсәй риваятендә килә торган Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Анхакум ан қалилин
мәскәруһу кәфируһу ди. Мин сезне ди күбе исерткәнен дә, азыннан да тоям ди. Әгәр дә инде шушы спиртлы эчемлекне инде күп итеп эчәсез икән ди, һәм инде шуның белән исерә икән кеше, акылын җуя икән, шушы инде әзеннән дә тоям ди. Yani biti mesela graduslı pivolar var bitini. Mesela 5 graduslı, 7 graduslı ne? Ama biti kubitip içeyken ol isire, şolay mı? Ama lakin bir stakana içip ol isirmezke mümkün. Ama lakin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerse şuşu ez içüden de tıyam mindi. Çünkü yanın kubisi de isirtedi, şuşu kubisi isirtü arkasında şuşu ezinden de indi. Min sizden indi tıyamdı. Hem şolay yok. Müslim rivayetinde kiletten hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Kulli muskerin hamrun ve kulli hamrin haramun dedi. Her bir isirtkiş içimlik hamir dedi. Her bir isirtkiş içimlik hamir. Eğer de yine isirteyken nigine içimlik bulmasın ol hamir dedi. Her bir hamir ol haram dedi. Mına bu indi bizning qat'iy dalil bo'lib tura, şuşu içimliklerning indi haramlığına hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud rivayetinde keltirilgan hadisinde aytdi. Mınsıyne tağında qorqinchroq indi bu hadis bizde İbn Umardan rivayet qilina lu'inat khamru ala ashrati awjahti. La'nat qiladi Alloh taala şuşu xamir bilan ishlovchi 10 turli kishini dey. Mana bu xamir ishlovchigina kirmay 10 turli kishiga da qog'iladi. Şuşu Allohning la'nati kimlardi? Bi'ayniha وعاصرها ومعتصرها وبائعها ومبتعها وحاملها ومحمول إليه وآكل ثمنها وشاربها وساقها دي. الله تعالى دي حمرنا أنا إشوشنا دي لعنة قلد دي كم إشاش وش خمرنا دي Allah'ın laneti aslında bulaşak değil mi? İşiruşena dي مثلا إشمسك ممكن أما لكن كم قادر إشرترجع ممكن يا كبيرجع ممكن. Bizim bit alış yerinde taralgan bitmi şulay mı? Elegerek taralganı hazır bilmem nere vakıga. Ama lakin elek şuşu eşimlik ol valyutayı akşa orundan kullanırlar. Şulay mı? Bakşanı soqalatdı, akşa vermiler, bir yartı verirler. Şulay mı? Bırak alıp barıp qaytdı olsaydı valyuta bir yartı. Da berenge alıp qaytdı bir yartı. Elek valyutayı. Mana o'zi içmese de kishi içmesken mümkün. Ama lakin ulanı biriga mümkün. Yani işirtirge mümkün. Yoki yenge salıp biriga mümkün. Şuşa işirtüşü dedi Allah'ın lanetinde bulaşak dedi. Ham xamirni satıp alışı dedi. Xamirni kim satıp aladı? O şulay yok. Allah'ın laneti aslında bula. Ama lakin bunda bilirge kerak. Bu indi kimgadir işirtirge, yoki işirge, yoki kimgadir indi işirge beruşi. Ama lakin mesela kishi tege mesela indi türlü darı yasarga yoki indi bulsa tege ukol qadaganda kullanırlar tege medisinskiy spirtini bu anga kirmeymiz. Şimdi ikinci mesele bunda lanet aslında kim şuşunu alıp yoki işirte yoki indi işuşiga alıp bire bunda Allah'ın lanetine şunday kishi indi lege hem satuşunu dey kim şuşu xamirni satadı bu şulay Allah'ın lanetinde buladı. Hem şulay kimni dey yasavşını dey. Kim işli şuşu xamir yasavda indi zavodda deyiginde mesela yoki anda podvalda yasab yatalar. Şıpırtqına tege samagon quvib şulay mı? Mana bu yasavşıda dey Allah'ın lanetinde buladı. Saqlavşıda dey kim saqlay şuşu sklatni mesela indi şuşu yasay turgan jerini yoki araqı sata turgan kibitni ham tashuvshini da kim indi boşata, грузчик bo'lib ishli anda şuşu xamirlarni indi tiyi boşata. Hamra şuşu barliq sanab ketuvchilarni dedi. Ana unutdik aytirga. Kim şunun bilan savdo etadi? Ya'ni şunun aqshasi bilan yashaydi. Ya'ni xamir sotib indi kasb etadi. Mana bu barliq turli kishilar dedi Allohning la'natinde bulaşaqdi. Buni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi. Şuna ko'ra kim xamir bilan bayli, bu kishilar endi tavba qilgancha haqlik, bu ishni qoldirgancha haqlik, bu kishiga Allohning la'natinde bulaşaq. Bu bir qo'rqinish. Biz endi ko'p silashdik, kim Allohning la'natinde bo'la, bunday kishi endi baxtsiz, ham endi bunday kishiga qayg'u hasrat dediginde. Ham Tabarani rivoyatida keladigan hadisda aytdi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam agar da birov
Аллаһка һәм ахират көненә инде иман китергән булса да, хәмерне эчмәсен ди. Һәм шулай ук Аллаһка иман китереп тә ахират көненә ышанган булса да, хәмер эчелә торган өстәл артына да утырмасын ди. Менә монда эчү генә түгел, шушы хәмер эчә торган өстәл янына да утырырга ярамый. Кайбер кеше кызганычка каршы кайбер кардәшләребез үзләре эчмәсә дә, намаз әһелләре булса да, шушы кешеләрдән уялып, кешеләрдән куркып, шундый хәмерле мәҗлесләрдә булалар, утыралар. Әмма ләкин Алла сакласын, Аллаһның ләгънәтенә эләгү бик якын. Шуңа күрә кем шушындый инде мәҗлесләрдә йөри, моңа сакланырга кирәк, тәүбә кылып инде Аллаһтан гафу сорап калдырырга кирәк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә диде? Кем Аллаһка һәм ахират көненә инанды икән, ышана икән, Аллаһка кайтачагын. Ул менә мондый табында да утырырга тиеш түгел. Һәм нәрсә диде? 10 төрле кеше Аллаһның ләгънәте астында булачак диде. Шуңа күрә хәмер белән бәйле мәҗлесләр, хәмер белән бәйле менә бу алыш-бирешләр бөтенесе дә Аллаһның ләгънәте астында. Һәм без сакланырга тиешбез инде менә мондый мәҗлесләрдән дә, менә мондый инде эшләрдән дә. Һәм безнең Ибн Аббас исемле сахаба әйтә, бу хәмер ди, бу гөнаһларның да иң зурлары ди. Һәм нәрсә ди? Бернинди шик тә юк ди, бу гөнаһларның да анасы ди. Чөнки ни өчен ди? Беренчедән ләгънәт кылынган ди, икенчедән ди барлык гөнаһлар да ди шушы эчкичлек аркасында була ди. Бу эчкичлек ди гөнаһларның анасы ди, һәм инде ләгънәт кылынган гамәлләрнең берсе ди. Менә шушы инде безнең төп катгый дәлилләр булып тора, шушы гөнаһның куркыныч булуы турында инде. Һәм шуңа күрә менә без өммәтебезне инде сакларга тиешбез менә бу афаттан. Без моны һәр вакытта да инде шушы аятларны, шушы хадисләрне китереп инде сөйләргә, аңлатырга тиешбез, һәм инде куркытырга тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте астында буласың. Аллаһ Тәгалә сине каты газапка тартачак ди. Әмма ләкин кеше шуны аңлап бетермәй, менә шушы хәмер эчү белән дә ул үзенә рухи яктан гына түгел, дөньяви яктан да, тән ягыннан да инде зыян китерергә мөмкин. Мәсәлән, әйттем бит, кайбер өстәл янында утыралар, үзе эчмәсә дә, әмма ләкин дуслары, танышлары эчәргә мөмкин. Шулай ук Аллаһ Тәгалә шулай итеп сине китереп чыгарырга мөмкин. Алар исереп, үзеңне анда кыйнап атырга яки үтереп атырга мөмкиннәр. Һәм әгәр дә сине шундый вакытта үләсең икән, нинди куркыныч халәттә үләсең, шундый мәҗлестә булып. Шуңа күрә менә бу кисәтергә кирәк, бигрәк тә инде мондый мәҗлесләрдән ерак булырга тиеш. Бигрәк тә дин әһелләре, кем анда 5 вакыт намаз укый, мәчеткә йөри, уразалар тота. Чөнки без үрнәк булып торабыз. Әгәр дә инде шундый дин тоткан кеше дә шундый мәҗлесләргә йөри икән, кеше әйтәчәк, үзе мәчеткә йөри, үзе инде шундый хәмер эчә торган мәҗлесләрдә утыра дип, безнең ислам диненә инде тап төшәчәк. Һәм күрә сакланырга кирәк. Кызганычка каршы очрый шундый заиф бәндәләр, шундый мәҗлесләрдә инде утыручылар да, төрле корпоративлар анда, төрле туган көннәрдә. Күрә менә без инде һәр вакытта да исебездә тотыйк. Менә шушы хәдисләрне, аятларны. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә ныклы иман бирсен, менә мондый инде зур гөнаһлардан имин булырга тawfiq хидаят бирсен, иң беренче үзебездә туганнарыбызны, балаларыбызны, якыннарыбызны шушы гөнаһларның анасыннан имин кылсын, сакласын. Һәм Аллаһ Тәгалә инде безгә бары тик үзе хәлал булган гына ризыклар ашап, хәлал иткән гына сулар эчеп инде ул риза булган гамәлләр кылып, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.